26 гыйнварда Дуслык яшьләре үзәгендә Татнефтедор ширкәтенең Зей автомобиль юллар идарәсе хисап җыелышы узды. Разиф Галиевич районның төп икътисади күрсәткечләре белән таныштырды. Төзекләндерү, социаль объектлар төзү һәм капиталь ремонтлау, республика һәм муниципаль программаларын гамәлгә ашыру турында сөйләде. Пандемия чорында оешма юлчыларына куелган бурычларын үтәүләр өчен рәхмәт сүзләре җиткерде. Большое спасибо, что передайте нашу. Булышлыгыгыз инвестицияләр өчен зур рәхмәт сезгә, Рөстәм Габделбәриевич. Инвестициягә алынган техникаларны коллектив тоя. Яңа техникаларда эшләү зур мөмкинлекләр бирә, ди Разиф Кәримов. Идарәнең узган елгы эшчәнлеге алдагы елга бурычлар турында Александр Ганский бәян итте. 2020 елда идарә тарафыннан 523 миллион сумлык ремонт төзелеш эшләре башкарылды. Төзекләндерү сезонында асфальт-бетон заводында 40,9 мең тонна асфальт-бетон катнашмасы эшләп чыгарылды, ди Александр Ганский. Татнефтедор ширкәте директоры Рөстәм Гарифуллин ширкәтнең тулаймаганда Зей автомобиль юллар идарәсенең 2020 елгы эшчәнлеге белән таныштырды. Рөстәм Гарифуллин әйтүенчә, башка идарәләр кебек рентабельлекне арттырасы иде. 2020 елда республикада башкарган эшләр, алдагы елга перспектив планнар турында Татарстан Республикасы хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин сөйләде. Очрашу бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Иң яхшы хезмәткәрләргә ведомство бүләкләре, район башлыгы мактау грамоталары тапшырылды. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.